Шигу хатын-кыз һөнәрләренең иң борынгы һәм иң таралган осталыкларыннан берсе. Районыбызда хәзерге вакытта да шигу белән шөгыльләнүче хатын-кызлар шактый икән. Ел башыннан инде икенче тапкыр уздырыла торган шигу буенча мастер-класска бүген дә 30-га якын ханымнар килде. Алар беренче дәрестә үзләштергән серләрен кулланып, өй эшләрендә алып килгәннәр. Biz indi ikinci mertebe şu özü halkımızın urf-гадәтләрен devam ettik. Master-класска җыелдык. Менә birinci master-класстан соң эшләгән эшләребезне бер-беребезгә күреп мактанышабыз. Күңелебезгә бик ошады. Районыбыз халкының рухи үсешендә җирлегебез фермеры Ирек Хамадишинның да хезмәте зур. Бүгенге мастер-класска ул уку йортында бергә белем алган дусты Альберт Шәйхелисламовны чакырган иде. Альберт Ханифович Шәйхелисламов минем бергә укыган курсташ егетем килде. Шуңа күрә инде без аның белән тыгыз элемтәдә һәр вакыт сөйләшеп торабыз. Райондагы шушы шигу Мәндәрләр шигу, башка әйберләр шигу үсешен арттырырга дип хыялланабыз. Альберт әфәнде бүгенге көндә Казан Федераль университетының Алабуга филиалында һәм Алабуга сәнгать көллиятендә дизайн фәне буенча белем бирә. Бүгенге мастер-класста да ул хатын-кызларга шигу эшләре белән шөгыльләнгәндә материал, төс, орнаментларны куллану серләре белән бүлеште. Возрождение, так сказать, муслимского орнамента, он у вас есть. Если вот в музей пойти, вот именно элемент чисто муслимского подхода, он есть. Его надо расширить, развить, его надо везде использовать, чтобы традиция была вот эта. То есть художественная традиция народа, он должен же быть всегда. Мондый чаралар аша без тарихыбызны искә алабыз. Татар халкының милли киемнәре, шигу тегүләре, көнкүреш әйберләре турында олыларның һәм балаларның белемнәрен тулыландырабыз. Әбиләребездән килгән гореф-гадәтләрне яшьләребез саклап калсын иде. Рамиля Сәләмова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе.